Хәзер башка темаларга күчәбез. Иктисадта алгарыш күзәтелә. 9 ай нәтиҗәләре өмет уята. Шулай да пандемия үзен сиздерә. Аны җиңелчә кичерү өчен зур запаслар кирәк. Хөкүмәт йортында финанс, казначылык һәм салым органнары вәкилләре катнашындагы киңәшмәдә шулар хакында сүз барды. Татарстан иктисады ковид кризисынан котлау алды, әмма пандемия дәвам итә. Бу яңа финанс проблемаларын тудыра. Шуңа күрә финанс хәлен тотрыклы итү мөһим. Бу юнәлештә күп кенә эш башкарылган инде. Татарстан иктисады моделінің нәтиҗәлелеген күрсәтә. 9 айда тулайым төбәк продукты үсеше 2020 елның шул ук чорына карата 3% тәшкил иткән. Сәнәгать җитештерү индексы 5%, төзелеш тармагында үсеш 4% диярлек, ваклап сатуда 8% ярым. Бюджетның үз керемнәре 232 миллиард ярым сум чамасы. Положительная экономическая динамика не должна нас успокаивать. Важно помнить, что мы по-прежнему работаем в условиях пандемии. С учетом того, что с 30 по 7 президентом страны объявлен локдаун. И ситуация, она достаточно напряженная. Нельзя надеяться на лучшее, мы должны формировать запас прочности. 2022 елга республика бюджеты 11 миллиард сум дефицит белән формалаштырылган. Бу акчаларны хәзер үк табарга кирәк. Башка вариантлар юк. Әлегә энергия ресурсларына бәяләр югары. Татарстан казнасына салым керемнәрен арттыру өчен эшлиләр. Нефть химиясеннән керемнәр 2 тапкыр арткан. Шулай ук үсеш зонасында башка төп салымнар да бар. Шуңа күрә 2021 елда республикада беренче тапкыр салым түләүләре 1 триллион сумнан артып китә. Агымдагы елда керемнәрнең сизелерлек артуы Татарстанга салым керемнәре күләме буенча Идел буе федераль округында лидерлекне тагын да ныгытырга мөмкинлек бирде. Шул вакытта пандемия салымнарның кермә куркынычын арттырды. Өстәвенә коронавируска каршы көрәш бик зур финанс чыганакларын таләп итә. Безнең төп максат түләүләрнең максималь динамикасын саклап калу. Салым бурычларын вакытында түләттерүгә ирешү дә мөһим. 1 октябрьгә физик затларның әҗәте 1 миллиард 800 миллион сум. Тулайым алганда 9 ай нәтиҗәләре белән Татарстан президенты канәгать булуын белдерде. Контрольлек итүче һәм көч структуралары эшен мактады. Салымнар түләмәгән өчен 3 миллиард 836 миллион сумлык 32 җинаять эше кузгатылган. Шул ук вакытта акча белән бюджетны тулыландырганнар инде. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Татарстан яңалыклары.